Менә бит әле җәмәгать, шәледә ипи пешерү пекарнисына килеп кердем. Монда кызлар шаугыр килеп, менә шибәр кызлар, шибәр ханымнар эшли. Ханымнар, кызлар, әйдәгез, кая менә монда җыелабызмы? Бу ипи пешерү пекарнисына ничәнче елдан бирле эшли? Исемегезне әйтсәгез иде. Галимә. Галимә? Әйе. Ничәнче елдан бирле эшли Галимә ханым? Бу инде 6 ел инде маңа эшләнгән. Ничә була ул? 6 ел эшли инде. Менә шу 6 елда беренче пекарня ачылган сихтанып кирде мин эшкә. Монда кирдегез инде. Әйе. Үзегез шушы авылныкымы? Үзем шушы авылныкы. Монда тормышка чыктыгыз инде. Тормышка чыктым. Ага. Монда күпме ничә еллар эшлисез? Элек кайда эшләдегез? Элек тә пекарняда эшләдем шушында. Элек тә. Әйе. 18 ел пекарня эшләгәнмен. Моны әйтәсез бит 6 ел элек кенә ачылды дип. Моңа хәтле бүтән пекарня. Бүтән пекарня. Саттылар. Аны саттылар. Моның оештыручылары кемнәр соң? Оештыручылары кемья Самбер. Исемсез, исемең ничек әле синең? Матур кыз? Эльвира. Эльвира. Эльвира, менә син нәрсә пешерәсең? Мин печенье замела. Печенье. Монда нәрсәләр гомумән пешәсең? Ипи цехында нәрсәләр бар? Печеньеләр. Печеньедән башлыйбыз. Китә батоннар, ипиләр, булочкалар, тәмле, төрледән төрле. Исемең ничек әле синең? Эльвира. Эльвира, ошыймы сиңа монда эшләү? Әйе, бик ошый, бик канәгать. Шулаймы? Нәрсә кирәк монда эшләр өчен төп сыйфат? Төп сыйфат эшкә теләк белән кирәк, настроение белән кирәк. Шулаймы? Елмаеп, рәхәтләнеп эшләп кайтырга кирәк. Елмайбы. Өйдәге әйтәләр проблемаларны алып кергә ярамыймы? Проблемаларны калдырырга кирәк. Шулай калдырасың? Эшләп булмыймы? Әйе. Син гаиләлемсең, тормыштамы? Әйе, Аллаһка шөкер, ирем бар, улым бар. Ирем кайда эшли? Шиномонтажда. Шиномонтажда эшли. Акча ягын сорамадым. Ничексең? Аллаһка шөкер бик әйбәт. Без акчага канәгать. Акча ничә сум? Булай канәгать дидең син дә. Бер 11 алабыз. Ай сайын Ай инде. сайын. Ага. Айга 10 килешибез. Әйе. Монда барыгыз, шул җитә инде. Җитә. Авыл җирендә ул җитә. Но без чыгып эшләп йөрмибез. Чыгып эшләп җөргәч, бер шуңа калабыз. Чыгып эшләп йөрмәйбез. Ансы нәрсә инде чыгып эшләп йөрү? Башка авылларга чыгып эшләмибез. Әйе. Унда киләбез дә эшкә. Вакытында кайтабыз. Сәгать 10-да киләсез. Унда 9-лар була инде төрлечә. Ничә хәл эшлисез монда? Эш биткәнче, заказ биткәнче. Заказ ничәдә бетә? Заказ төрлечә инде. 12-ләр була, бердән. Сез монда заказ буенча эшлисезме? Менә сезгә шушы печеньеләрне бүген заказ итеп бирделәр инде. Biz үзебез эшлибез. Без аннан соң ипиләр, батоннар эшлибез заказ белән. Моны булай кибетләргә кая тарала менә бу? Казаннарга да җибәрәсез. Ничәдә бетергән мөмкин бүген эшегез мәсәлән? 12-ләр, берләр була инде. Төнгеме? 12 берлә бетерәсез? Кайчан чакларга өлгерәсез сез? Кайткач, өйдә терлек туар бармы? Аларны кем карый? Аларны өйдә, без өйдә көне үзебез, өйдә булмаган көне мужиклар карый инде, семья. Мужиклармы? Бала чагалар бармы соң? Алар кая эшли? Эш балам бар. Алар мәктәптәме ничек? Кияүдәме инде? Семьялары бар. Әйе. Уlarında kilim белән малаем бар менә шу. Сез тумышыгыз белән Шәле авылына инде. Шәле, менә кызлар эшлиләр. Бүген тагын нәрсәләр ясарга уйлыйсыз? Ширата печеньедән соң батоннар ясыйсыбыз бар, ипиләр ясыйсыбыз бар. Әйе. Ике төрле. Тәмле булочкалар инде, песоклар белән. Менә шушы һөнәрне сайлагансыз, бу кеше бит инде һөнәр, менә кем булырга хыяллана, шулай бит мәктәп елларында. Менә син кем булырга хыялланың, матур кыз? Мин иң элек повар буласым килгән иде. Ник алай повар буласың килде? Пешерергә яратам. Әни көтмәде, но Ник кертмәде? Барыбер дәгән монда килдем. Ник кертмәде? Әни көтмәде, ничә анда парлы һава дип инде, теге. Парлы һава. Авырак булыр дип инде. Организмга. Көтмәгән инде организмга. Бик рәсем килгән инде. Аннары кая кердең укырга? Парикмахерская. Парикмахерская? Ник парикмахер булып эшләмәдең? Менә күңелемдә юк. Күңелеңдә юк. Команд тарта. Монда тарта бит. Монда рәхәтләнеп эшлисең инде, шулай бит. Кара, монда гел печеньеләр пешергәч, әйдә син баратыр. Монда куясыңмы? Монда куя.
Сен гүл пешенелер пішіргеш, мұнда әйбір пішіргеш, үйде пішіресің де келмедір енді көтеріліп те қарамайсың мұш, баймы? Туйдыра ма? Komur işlerin büyük kesim kilmeyindi. Үйде. Pişiresin de ben isterim. Үйде кім пішірі? Қорқың ма? Yok o pişirgeni kütüp durak. Yok, қамыр ризық ба? Temerek pişiresin de. Темдірек. Барыбір өзі пішірмейін де әбет. Сен қатқан түшке yok mu? Yok. Senin pişirgeni kütüp dura. Bu vakti yeklerini. Әпчілері 5 минутқа мишке кіре. 15 minutқа мишке қоясыз. 5 минутқа мишке кіре. Ага. Міне, шундан пішіп шығайын да. Міне мишке кеттік жамағат. Мишні ашабыз. Қара, түнгі 12-лерде қойтасы екен, қортың деп айтайым енді татарша, қортың ұрышмаймысың? Қойда ердің deyip. Benim çünkü benim iyim 2 yıl kılımına. 2? İyi. 1 minutta kiren 1 minutta шығам. Başta bir жырым сізге. Сіз матур қызлар айдағыз, никшай артасыз, ерегімнің януларын аңламайсыз. Сен киеуде түгіл дейлер, исімің нешік әлі. Алдадылар меңа Гүлназ киеуде түгіл deyip. Сен Гүлназ, никшай артасың, неге меңа тұрмышқа сен шықмайсың.